Жаңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хизматуллина. Һәм мин сезне исегезгә төшерәм. Безнең тапшыру ВКонтакте сайтындагы рәсми төркемебездә турыдан-туры трансляцияләнә. Бүгенге чыгарылышта. 12:34 ай йортында яшәүчеләр лифтта йөрергә курка, шәһәрдәшләренең гомеренә куркыныч яныймы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Чаллыда Татарстан-Төркия форумы дәвам итә. Төрек партнерлары белән безне нәрсә бәйли, киләчәккә өметләр бармы? Урап узарга туры киләчәк. Иртәгә Сабантуй бәйрәме булу сәбәпле Чаллының кайбер юллары ябылачак. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына 12:34 ай йортында яшәүчеләр шалтыратты. Шәһәрдәшләр бер подъездлы йорттагы лифт эшчәнлегенә зарлана. Алар сүзләренә караганда, лифт катлар арасында туктарга мөмкин. Ишекләр кайчакта ябылып бетми, кайчакта кирәкле этажны узып китә. Күтәрү җайланмасының булай көйсезләнүе шәһәрдәшләр гомере өчен куркынычмы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Клара Галеева еш кына урамга коляска белән чыга. Бала белән мондай лифтта йөрү аеруча куркыныч ди ул. Кайчакта күтәрү җайланмасын чакырсаң да килми. Бу әле бер нәрсә түгел ди шәһәрдәшебез. Не вызывается, бывает иногда лифт тоже проблематично вызывается. Иногда нажимаешь на кнопку, он просто не останавливается на нашем этаже, проезжает мимо, вот и все. Это такая проблема у нас вообще, я думаю. На повестке дня стоят эти лифты оба. Йортта 2 лифт, аларга Татпромтек оешмасы хезмәт күрсәтә. Шул ук оешмага Чаллының 200-гә якын лифты карый. 17 катлы йортта лифтлар еш көйсезләнә. Баш инженер аңлатканча, бу 2 кабинаның парлап эшләвенә дә бәйле. Системада да хаталар бар. У нас уже была произведена замена плат управления основных, частотного преобразователя. Потом полностью была проведена ревизия кнопок вызова абсолютно всех 17 этажей. Но в данный момент проводят ревизию полностью всего электрооборудования. Лифтларны Могилев заводы җитештергән, шундый ук җайланмалар Чаллыдагы күп кенә йортларда бар. Әмма булай көйсезләнмиләр. Иң мөһиме шәһәрдәшләрнең гомеренә куркыныч янамый ди монтажчылар. Нет, вы что, тут столько безопасности, что тут, если только взять четвером с 3 болгарки прийти, обрезать трасса, то есть может. А так нет. Нет, вы что, это опасности никакой. Он как бы сам себя контролирует, то есть полностью безопасность работы. То есть, ну, шум это, бывает пыль, сейчас вот как бы протирает, это вот песок попадает, пыль строительная, то есть бывает технички сметает веником культурно, направляющие у нас масляные, смазывают. Дүшәмбе көнне Казаннан комиссия килергә тиеш. Күтәрү системасын яңадан җибәрергә мөмкиннәр. Моңа 1-2 көн вакыт кирәк булачак. Төзәтү эшләре башкарылганда шәһәрдәшләргә җәяү йөрергә туры килергә мөмкин. Белгечләр лифтны эксплуатациялау кагыйдәләрен төгәл үтәргә киңәш итә. Кайчакта кабинада кеше күп булу аркасында лифт этажлар арасында туктап кала. Бу очракта мөстәкыйль рәвештә кабинадан чыгарга ярамый. Диспетчерга шалтыратырга кирәк, ярдәм ярты сәгать эчендә күрсәтелергә тиеш. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчый икән, яисә шатлыклы вакыйга белән бүлешәсегез килсә, безнең кайнар элемтә телефонына шалтырата аласыз. 51-31-31 телефон номеры тәүлек дәвамында эшли. Шалтыраткач үзегезнең номерыгызны калдырырга онытмагыз. Безнең хәбәрчеләр сезгә һәрчак ярдәм итәргә әзер. Чаллыда Татарстан-Төркия форумы дәвам итә. Кичә Төркия делегациясе шәһәрнең сәнәгать һәм социаль объектларында булды. Шул рәвешле алар Чаллының мөмкинлекләре белән танышты. Чаллы һәм Төркия арасында элемтә җайланган инде. 2 ел элек Кахраман, Казан һәм Чаллы туганда шәһәрләр дип игълан ителде. Әлеге шәһәрләрне нәрсә бәйли, киләчәккә нинди өметләр? Бу хакта журналистларга матбугат конференциясендә сөйләделәр. Кахраман Казан Анкарадан 30 чакрым ераклыкта урнашкан. Социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре буенча илнең 300 шәһәр арасында 30-нчы урында. Мэр Лукман Эртюрк белдерүенчә, Чаллы белән охшашлыклар зур. Кахраман Казан да Чаллы кебек яшь шәһәр, икътисад ягыда охшаш. Аларны язмыш бәйләгән. Бу бәйләнеш сәнәгать үсешендә аеруча чагыла. Әлеге хезмәттәшлек җепләрен ныгытырга кирәк. Бүгенге очрашу кысаларында 2 мөһим документка кул куелды. Чаллы педагогия университеты белән Анкара вузы арасында хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Икенчесе исә алдынгы үстерелеше территорияда башланачак Вафана һәм Чаллы огнеупор оешмалары арасында уртак җитештерүгә кагыла. Төркия вәкилләре Чаллыдагы оешмаларга бирелә торган ташламаларны да, инфраструктураны да югары бәяләде. Biz burayı bize kendi evimiz gibi. Мин үземне өйдә кебек хис итәм. Татарстандамы, Төркиядәме аермасын күрмим. Ике якта мөнәсәбәтләрне үстерү ягында кунаклар җитештерелгән товарны сату гына түгел, Татарстан тәҗрибәсендә өйрәнергә тели.
Бу юлы кунаклар республикадагы гырыф-гадәтләр белән дә таныша алачак. Иртәгә алар Сабантуй бәйрәмен карыячак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы һәм якын тирә торак пунктларда яшәүчеләрнең Таиланд, Вьетнам һәм башка ерак курортларга Бигеш аэропортыннан ук очу мөмкинлеге барлыкка килде. Һава транспорты федераль агентлыгы халыкара аэропортка Boeing 767 самолетларына хезмәт күрсәтергә рөхсәт бирде. Boeing 767 Бигеш аэропортыннан очучы иң зур пассажир самолеты булып санала. Очкыч 350-гә якын пассажирны сыйдыра ала. Әлеге вакыйга алдыннан аэропорт хезмәткәрләре зур әзерлек узган, инструкторлар махсус белем алган. Шолының иң оста трамвай йөртүчесе билгеле. Бу исемгә Наталья Карачева лаек дип табылды. 2 көн дәвамында электр транспортын йөртүчеләр арасында кызу көрәш барды. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә, трамвай йөртүдә, пассажирларга хезмәт күрсәтүдә, вагонны кабул итүдә ярышты. Абсолют җиңүчегә 30 мең күләмендә акчалата бүләк тапшырылды. 2нче урынны алучы 20, 3нче урынны алучы 15 мең сум белән бүләкләнде. Моннан тыш 5 катнашучының квалификациясын күтәрделәр. Кәйрәзелемтә операторлар абонентларга һава торышы үзгәрүе турындагы СМС-хатлар җибәрүне мәҗбүр итәчәкләр. Гадәттән тыш хәлләр вакытында хәбәр итү системалары турындагы указга Россия президенты 2012 елда кул куйган иде. Әмма мондый СМС хәбәрләрне барысы да алмый. Быел 31 майда исә элемтә турындагы федераль законга үзгәрешләр кертелде. Аның буенча элемтә операторлар гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан алынган хәбәрләрне барлык абонентларга җиткерергә тиеш. При получении опасного прогноза от гидрометцентра или в случае угрозы техногенной чрезвычайной ситуации в течение 10 минут информация направляется во все информационные ресурсы, которые нам доступны. В том числе текст СМС-рассылки отправляется сотовым компаниям, а обязанность по рассылке до абонентов лежит уже на самих операторах мобильной связи. Есть утвержденный регламент, в котором, значит, определенным образом прописано, как они дают заявку на рассылку. Мы уведомляем МЧС о завершении рассылки. Вопрос иногда нам тоже задают, почему не все СМС могут дойти до абонента. Здесь нужно иметь в виду, что у абонента телефон может быть в этот момент выключен, и до него СМС дойдет не сразу. Иртәгә шәһәрдә Сабантуй узачак. Шул уңайдан иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр транспорт хәрәкәте шикләнә. Шулман проспектында һәм Раскольников урамында Рәис Беляев проспектынан алып Вахитов проспектына кадәр булган участок тулысы белән ябылачак. Хәсән Туфан проспектында мәйданга төшә торган урын Шулманнан Раскольников урамына кадәрге ара ябыла. Исегезгә төшерәм, шәһәрдәшләрне өйләренә кайтару өчен төнге сагат 1-гә кадәр җәмәгать транспорты хәрәкәт итәчәк. Мәскәүнең Кызыл мәйданында Ефек юл 2017 ралли старт алды. Бәйгедә КамАЗ мастерның 4 экипажы катнаша. Алар белән Айрат Мәрдиев, Дмитрий Сотников, Эдуард Николаев, Антон Шибалов идарә итә. Узышлар барлыгы 35 илдән 90 экипаж юнәләшәк. Йөк машиналары категориясендә 21 автомобиль. Ралли Россия, Казахстан, Кытай аша узачак. Ул 22 июльдә тәмамланыр дип көтелә. Узган елдагы узышлар Татарстанның берничә шәһәре аша үтәчәк. Шалалар спорт машиналарын 9 июльдә күрә алачак. Колонна беренче автомобиле юлы аша узачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сабантуйларда күрешербез.